Башкортостан башлыгы Ради Хабиров сентябрда укытучыларның тәүге төркеме республика шифаханаларында ял итәсәк дип белдерде. Бунан тыш унда махсус хәрби операция угырдарыла даими һаулыгын ныгыта. Һаумагыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Красноусол шифаханаһы директоры, медицина фәннәре докторы Рамил Бәдретдинов. Рамил Рафаэльевич, һаумагыз. Рамил Рафаэльевич, республика шифаханалар алдында шундай зур бурыская, һез хәзер укытучыларны яугирларды һәм аларның туганнарын кабул итәргә әзерсегез. Әзер булырга тиешсегез. Нисек бундай мөмкинлекте? Әйтергә кирәк, менә безнең республика башлыгы Ради Хабиров ягыннан зур эшләр алып барыла. Менә әле безнең хәрби операцияларга катнашучылар моннан без 2нче ел эшләйбез бит инде. Бик әйбәт, бу Россия өлкәсендә иң беренчеләрдән булып Ради Хабиров шундай тәкъдим кертте бит инде. Менә былтыр 24нче елда бездә 400-дән ашу менә аларның гаиләләре, үзләре безнең аша санаторийдан үзләренең һаулыктарын ныгытты бит инде. Әле быел менә елның менә 8 ай гына үтте бит инде. Шул арала 417 кеше шул хәрби операцияларга катнашучылар үзләре, аларның гаиләләре, ата-әсәләре безнең санаторийда һаулыктарын ныгытып үттеләр. Ә менә укытучылар турында әйткәндә, ул бигрәк тә бик дөрес. Мин күптән аны әйтеп килә инем инде. Ул менә алар бюджет өлкәсендә эшләгән укытучылар, шул бакса балалар баксасында эшләүчеләр, дигән педагогтар, менә культура өлкәсендә эшләүчеләр, аларның битендә эш хактары әллә ни югары түгел, аларның ниндидер менә социаль бер яктан поддержка дип әйтәм инде, аларды яклау булырга тиеш бит. Менә укытучылар өчен бигрәк тә әйбәт. Шуңа менә бу 1 сентябрьдән алар һәрбер районга бүленеп бирелә бит инде квота. Безнең районнар үзләре аны менә хәл итеп бүләргә тиешләр, нинди укытучыларга, кемдәргә бирергә дип инде. Анда аның нәйләре бар, менә бер төрле хактары инде, әкемдән артыграк алар түләй алалар, үзләре удайтырга мөмкинлекләре була бит инде, ул үзләренең ялдары. Я булмаса өстәмә хезмәт алырга теләсә. Хезмәт алырга мөмкиндәр әйе. Ул мин безнең республика беренчеләрдән булып, шундый зур мәсьәләне менә башкара дип әйтергә кирәк инде. Сынапта озак елдар шундай фикер булды, республика шифаханалары ул республика халкы өчен түгел дигән. Шундай фикер булды. Әмма буны әлеге вакытта күрәбез, махсус хәрби операция яугирлары һәм аларның гаилә әгъзалары, якындары ял итә ала. Шулай бит. Буны әйдәгез ошо буны аңлатып китәйек әле. Нисек яугир һәм аның гаиләһе санаторийга килеп ял итә ала? Буның өчен кайдалар барырга, я булмаса ниндидер өстәмә кагызлар йыерга кирәкме? Менә башта әйтеп киттек бит инде, республика халкы өчен республикага түгел дип. Мин аның белән бик һәдәң белән килешеп бетмәйм. Әле яңгына менә анализ эшләдем мин. Безнең менә 2024 елга 2% безнең шифаханалар инде безнең республика халкы ял иткән. Үзенең тазалыгын юнәлткән бит инде. Калгандары менә күрше өлкәләрдән, Мәскәү тирәһеннән, сит өлкәләрдән 20% кына. Шулай да менә бик дөрес әйтәгез, һуңгы елларда безнең менә мин әйтәм инде безнең табигать ресурслары, республикала давылау ресурслары бик югары. Бүтән өлкәләргә караганда, шуның өчен мин әйтеп киләм, безнең менә шифаханаларда зурайтырга кирәк. Безнең менә әле һуңгы 3 ел эчендә 100 койканан ашуга без үзебезнең мөмкинлекләрне күбәйттек. Шуңа менә хәрби операцияларга катнашучылар өчен ул бик әйбәт. Менә без беркемгә лә отказ иткән юк инде. Хәзер указды Ради Хабиров аны башта бит алар үзләренә генә ала инде. Хәзер аны бүлә алалар, менә үзенең тормыш иптәше менән бүлә алалар. Аны ата-әсәһенә бирә ала, андай элек юк иде бит инде. Хәзер 14 көнгә бирелгән менә бу ял итү сертификатын ата-әсәһенә бирергә мөмкинлеге бар бит инде. Бик менә теләк менән киләләр.
Әлбәттә, үзебезнекеләр ял итәргә тиеш. Ял итәләр, Үзебезнең үтәләр. табигатьнең биргән байлыгын кулланырга тиеш, шулай бит. Рәхәтләнеп ял итәләр. Һеҙҙең шифахана 100 еллык тарихы бар. Шулай бит, һәм ошо 100 еллык тарихында ул безнең ял итүселәргә һеҙ ниндәйерәк медицина хеҙмәтләндереү тәҡдим итәһегеҙ? Нисегерәк дауалайһығыҙ? Менә мин әйтеп киттем бит инде, безнең менә табигать ресурстары дип, дауалау ресурстары, безнең дауалау батҡағы, ләме бар бит инде, минераль һыуҙары бар. Әйтәһе килә, менә республикала безнең табигать ресурстары иң бай Красноусольскийҙың үҙендә. Менә безнең шифахананың бүтән шифаханаларда бит менә шундай уҡ ләм бар безнең Яҡтыкүлдә, Ҡарағайҙа, минераль һыуҙар бар бит инде. Шуның өсөн менә беҙ урында бит тормай, беҙ барыбыҙ да шул уҡ теге Яңы ҡаҙаныштар бар. Яңы ҡаҙаныштар күп. Менә хәҙер беҙҙең шул уҡ ҡорамалдар, медицина ҡорамалдары бүтән илдәрҙәге һымаҡ шул уҡ ҡорамалдар беҙҙә бар бит. Бер яңы медицина ҡорамалдарын алғандан һуң аныңа методикалар эшләйбеҙ бит инде. Шуның менән бик күп яңы, әле менә 3 йыл эсендә үҙебеҙҙең Красноусольск 30-дан ашыу яңы менә методикалар беҙ индерҙек инде. Әйе. Шуның өсөн мөмкинселектәр бик ҙур ул. Менә шул үҙебеҙҙең теге дауалау батҡан гына алғанда гинекологияла, урологияла, травматология ҡайҙа ғына ҡулланып булмай. Теләк булғанда шул уҡ минераль һыуҙар бит инде беҙҙең күп мөмкинселек бик ҙур. Шуңа ҡулланабыҙ, эшләйбеҙ. Рамил Рафаэльевич, бына һеҙ үҙегеҙ әйттегеҙ, беҙҙең республика ул тәбиғәт байлыҡтары менән дан тота, сынапта уға үҙебеҙҙең республика халҡы ғына түгел, башҡа төбәктәрҙә ял итергә һәм уның тәбиғәт байлыҡтарына һаҡланырға, һаулығын нығытырға килә. Шул һеҙ әйткән минераль һыуҙар һәм шифалы ләм әйткәндәй, уларҙың республиканың башҡа йылға-күлдәрендә күрергә мөмкин. Әгәр ҙә бына ошо йылға-күлдәрҙәге ләмде алып һөртөнәһең икән, ул дауа буламы? Алай итеп һөртөнөү бик дөрөҫ түгел инде ул. Аның өсөн менә бар минераль һыуҙар, или шифалы ләм тип әйттегеҙ бит инде. Аңа кәрәк алырға больное заключение. Менә беҙҙең иң яҡын андай заключение бирә беҙҙең Екатеринбургта. Институт эшләй инде аның буйынса. Менә иң башта аны ҡулланыуҙан алда аны бик әйбәт итеп тикшерергә кәрәк. Больное заключение алғандан һуң, алар бирә больное заключение, ул шифалымы, шифалы түгелме, или зыян булырға мөмкинме? Улайҙа булыу ихтимал. Улайҙа булыу ихтимал. Ул бит ҡайҙан барлыҡҡа килгәнен белеп булмай аның. Шул больное заключение алғандан һуң кәрәк аның менә запастарын белергә. Яғни уның тағы күп ятҡылығы булырмы икән белергә кәрәк. Булырға мөмкин. Менә беҙ яңыраҡ ҡына әле аны 25 йылға биреләр, анан һуң яңынан тағын шундай үткәреп, яңынан тикшереп ҡарап, әпәт беҙгә шул запастарҙы белгәндән һуң ғына биреләр лицензия. Шул нейҙәргә, шифалы ләмгә, минераль һыуҙарҙы ҡулланырға мөмкинлеккә биреләр лицензия. Шунан ғына эшләй башларға була. Тимәк, санаторияларҙа һәр ваҡыт тикшереп торалар. Тикшереп торалар. Һәр бер менә аны бик менә иң ҙур срок 25 йыл. Шунан да артыҡҡа бирмәйҙәр. Менә алып ҡараһаң, менә минераль һыуҙарҙы алып ҡараһаң, аның береһе менә больное заключение бирә институттарҙың, икенсеһе аның запастарын билдәләй бит инде. Һәр береһе менән эшләйбеҙ, яңыртып торабыҙ, ул лицензияларҙы алып торабыҙ бит инде. Шунан ғына эшләйбеҙ. Былай иттереп, ҡайҙа ятҡан ләм менән ҡайҙа ятҡан һыуҙы эсеп, былай иттереп дауаланам тип зыян булырға мөмкин. Бер һүҙ менән әйткәндә, белгес менән кәңәшләшер кәрәк. Шулай. Рамил Рафаэльевич, бына һеҙ әйтәһегеҙ, хеҙмәтләндереүҙе арттырыу кәрәк, күберәк ял итеүселәрҙе ҡабул итеүҙе арттырыу кәрәк тиһегеҙ. Ошо һан ул сифатҡа ҡамасауламай микән? Хеҙмәтләндереү сифаты төшмәйме ҡабул итеүселәрҙә күберәк алған һайын? Ул менә ул бит инде әйтергә кәрәк комплекс. Менә ял итергә килгән кеше беҙ аларҙы дауаларға тейеш, аларҙы әйбәт итеп ашатырға тейеш, аларҙы әйбәт итеп бүлмәләрҙә урнаштырырға тейеш. Шул һәр береһе менә арттырған һайын 100 койкаға тип әйттем инде. 100 койкаға арттырғас, 100 кешене
даваларга кирәк, йөҙгәшене өстәмә урнаштырырга кирәк бит инде. Ул ни зур эш инде ул. Әле менә хәзер без үттек бит инде федеральный программа буенча производительность труда дигән нәйдә менә безнең республика аны тәкъдим итте бит инде. Бик әйбәт эш, бигрәк тә бүгенге көндә эшчеләр кулы итмәй. Бигрәк тә итмәй, менә обслуживать персонал дип әйтәм бит инде, менә горничныйлар итмәй, әҙерәк алар. Шуңа бик вакытлыса, бик әйбәт, менә үзебезнең эште еңелтәр өчен халыкты бер вакытта халыкты әзерләнеп бит инде, аларны укыттык, аларны өйрәттек. Менә шул федераль программага кирип, әле менә безнең сервис дип әйтәбез бит инде, бүлмәләрдә әзерләр өчен 20%-ка вакыт әдәйде. Элек менә ике бүлмәле менә номерда 60 минутта эше хәзер 40 минутта. Аның менә яңа стандарттары бар бит инде. Ул бик файдалы, менә безнең персонал өчен бик файдалы булды инде. Артык йөрү юк, артык нидәр юк бит инде. Димәк, хезмәтләндерүнең сифаты Сифаты әйбәт. Киресенчә күтәрелде дип әйтә алабыз. Күтәрелде. Менә кешеләр әҙәйгән һайын, монда бит инде автоматизация или механизация дип әйтәбез бит инде. Шундый нидәрдә кертергә кирәк инде. Кешеләр барыһы ла бит хәзер менә элекке һымак не юк, эшсе кулдары юк бик. Шуның өчен шулай да без менә 3 ел эчендә үзебезнең персоналды 30%-ка күбәйттек. 400 кеше булһа, менә 3 ел элек хәзер 600 кеше эшләй. Булай да итмәй. Эш менә әйтәм бит инде, эштәр арта, яңа биналар асабыз бит инде, яңа эш урыннары булдырабыз. Шуның өчен халык кирәк. Ул менә безнең вообще әйтергә кирәк, менә дөнья стандарттары бар, менә санаторийлар буенча бер койкага бер эшләүсе була инде. Менә 600 койка икән, 600 кеше аны хезмәттәшләргә тиеш инде. Шуның өчен менә һәрбер безнең бүгенге шифаханаларның ул зур мәсьәлә булып тора. Һәм бундай стандартларга әлеге вакытта һеҙҙең шифахана тап килә. Шифат тап килә. Ул менә аның сифатын арттырыр өчен әйттек бит инде. Әгәр дә эшләмәһәк, сифаты кәмей. Менә без бит менә шул арала бик күп программалар үзебез керттек. Автоматизированный программалар менә кабул иткән вакытта элек компьютерда һәрберен айырым инде. Хәзер менә килгән кешегә программа кинт, яңа менә программа инде безнең. Шул программа бик еңеләйтте. Ул регистратурага килгәс, кеше ул бөтен yerдә аның данныйлары була. Һәрбер менә безнең лечебницаларда, һәрбер ашханала аның уже безгә еңелрәк аларма эшләргә. Шуңа шундый нидәр кирәк инде ул. Яңалыктар кирәк. Яңалыктар кирәк. Булай гына эшләп булмай хәзер. Һәм әлбәттә космонавтлар ял иткән республиканың иң яхшы шифаханаларының береһе ул үзебезнең республиканың халкының һаулыгын ныгытырга ла эшләй. Дип әйтә алабыз. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгез. Хөрмәтле тамашасылар, Красноусол шифаханаһы директоры, медицина фәннәре докторы Рәмил Бәдретдинов менән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.